Хохатып бөттім. Әйттім бітінді Лилия апайға. Тәмлі хава алайық тик. Сәйсерге отырғандар, менің де іскім келем. Нангүл, бұл картинаны мәшһүр башқұрт рәссамы Әхмәт Лутфуллин яңған «Өз қатын» деп аталады. Haumağlı bineyler. Konaklar kimdeler? Eydege turzen ötüger. Tamam kadar. Eydege. Ultur yoldan bana. Ultur. Hem ağızda keyif gitkendi. Eydege ballar. Yetişler ulturğıp. Menherge koyuğun aytıp sey hayır. Eydege menherge yardım eteyim. Eydege yardım et. Söv toqta kızım. Aqqa qarаны koymaylar. Әллә инде. Бурын безне шулай дип үттерделәр. Әйдә, сетегенә килешсәгене сөйләп бәрегез. Бирау этләсәй сихәт кенә бит ул. Сәйләсәй. Хуш истәр буркып тора. Хатта тәмлекәс. Әллә мәтрүшкә халдыгызы. Ие. Ул гына түгел. Бында 7 төрле үлән бар. Карагат япрагыла, юкә сәскәһе бар. Сия бар. Сия япрагы бар. Һәр мәтрүшкәләр бар. Бик файдалы, шифалы үләннәр тугайда үсә балалар. Эсегез. Эй, әхирәт. Бала сакта кыр кәзәү кикерендә тугайдан кайтып инмәй торган инде. Куй инде. Ул вакыттар хәзер безгә искә алырга гына калды инде. Һагынып шуны искә алам мин. Улар да бәләкәй булдымы икән? Атак. Әллә бездә шулай карт булып туз итеп уйлайһызмы? Бездә бәләкәс кенә инек бурын заманда. Югырышып йөри торганнар. Матур булдык. Хәлло булдык. Ямгыр ява тып-тып тамам, мәтрүшкәләр инәнә. Ямгыр ява тып-тып тамам, мәтрүшкәләр кинәнә. Тамырымдан йолкып алма, кешеләргә инәлә. Күләһәң гүз дигәндәй, атаемдың базардан тәүге тапкыр тактасәй алып кайтканы. Эх, кыздар, уның тәме һаман тел усында тора.
Куй инде. Нисек инде тақта сәй? Бурун заманда шунда сәй булган. Тақтанан эшләгәндәрме? Ю, балакаем такта сәйин, сәй яфрагынан вагынан гына эшләгәндер ул. Юнне сәй булмагас, тахта сәйләр безгә бик тәмле тоелгандыр инде. Ә нишләп магазиндан алманыгыз? Балакаем, булды инде ондай заманалар. Тахта сәйен дә эстек, үлән сәйен дә эстек. Һез беләһегезме? Безнең илдә сәйне касан куллана башлагандар? Уны кем белә? Компьютер белә. Компьютер? Компьютер дигән улым. Уны кем тагын? Ата-гата курордар. Ничек аны сәйгә сакырманыгыз? Кандай бер яхшы кешеләр әле ул. Шуларны аптырамагыз инде. Бына компьютер дигәндәре ошо була. Ата-гата. Ул кеше түгелмени? Юк. Эй, заманда баллары. Белмәгән нәмәләрегез юк бит инде. Сәйдең туган иле тип Кытайда атайлар. Шулай ук Һиндстанда, Японияла сәй үстерү нык үсешкән. Сәйдең сифаты ла, тәме лә шул ердәнең тупрагына, һава торышына нык бәйле. Басуларда иңләп үскән сәй куактарының бөтә япрагын да түгел, ә иң өстәге яшелдәрен генә һайлап ялар да төрле илдәргә озаталар. Башкортстанда ла сәй фабрикаһы бар, Тиястан дип атала. Бында төрелгән сәйдәр бөтә Рәсәй буйлап тарала. Фабриканың осталары иһә тәмле, шифалы сәйдәрде Һиндстан, Шри-Ланка, Кытай, Индонезия һәм башка илдәрдән үзләре барып һайлап алып кайта. Тагы ла шуныһы кызык. Сәйдә әзерләү ысулдары ла төрле. Мәсәлән, кара сәйдә кояшта нык итеп киптереп, азак йомарлап алһалар, яшел сәйдә күләгәлә генә киптерәләр. Тагы ла ак сәй, рауза ташларыннан эшләнгән кызыл сәйдә була. Каркады дип атала. Был әскел тәмлегенә сәй һугынды кандыра. Бына шулай. Безнең илдә сәй 1638 елдан алып таралган. Башта ул батшалар исемлегенә булып саналган һәм бик кыйммәт булган. Кыйммәт ул кыйватмы? Балакаем. Кыйбат булгас, ул безнең кеүек ябай халыкка бик тәтем әне шул. Шулай шул. Ә интеге такмакты хәтерләйеңме? Нинди? Түлке яга хатаем да бер асмал сәй. Бер мыткал сәй аллаем. Түлке яга хатаем да бер мыткал сәй аллаем. Маскал нимә була ул? Маскал граммдан сак кына күбрәк дигәнде аңлата Назгөл. Һәр халыктың үзенең сәй әзерләү юлы бар. Бигрәк тә был Кытай, Япония илдәрендә киң таралган. Унда сәй исеү зур тамашага үрелә. Буның өчен айрым һавыт-һаба, тәмлекәстәр, сәй кәрәк-ярактары кулланыла. Рәхмәт, сәйгез тәмле булды. Үпкә йөзгәнсе өстек. Бындай куян, карындай куе сәйде күптән искән юк ине. Тәмле булды. Иншалла. Бына шулай күңелле итеп, босы бөркүп торган сәйгә ни итә инде. Шулай итеп кунакка килеп торгыз.
дөньяһын асып бир алган рәссам Әхмәт Лутфуллин. Карагыз әле, хатта сәйсі ултырыуҙары ла осон һымаҡ бит. Әллә төш, әллә ул булды. Sikhed donuyor